Республикада ишек йогышы китерип чыгарган аурулар саны арткан. Табиблар аның сезонлы шир булуын аңлата. Сәламәтлеккә иң куркыныч йогышның берсе сальмонеллез. Аны юктыргач, кешенең тән температурасы күтәрелә, көчле авыртулар башлана. Балалар бигрәк тә авыр кичерә. Йогыштан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. От цвета она уже прозрачная, значит оно свежее. Проверяем, как людей не отравить, тоже страшно. Сәүдә киштәсенә куйганчы, барлык йомыркалар да сыйфат тикшерүен узарга тиеш. Киштәдәге товарны бик тиз арада сатып алып бетерәләр. Если у нас яйцо остается, Бездә йомырка кала икән, без аны кире тикшерүгә җибәрәбез. 3 көнгә яңа йомырка китерәләр. Они вкусные, говорю, вот все боятся, я уже 5 лет беру. Сатып алучылар продуктларның сыйфатына ышана. Роспотребнадзор белгечләре әйтүенчә, хәтта яңа китерелгән продукт аша да саклау яки әзерләү кагыйдәләре бозылса, ширне яктырырга мөмкин. Хәзер республикада ишәк йогышы авырулары белән чирләүчеләр арта. Иң куркынычы сальмонеллез. 2022 елның узган 7 айында сальмонеллез белән авыручылар санының 28,8% кадәр артуы күзәтелә. 260 очрак теркәлгән. Йогышны ит йомырка аша яки шәхси гигиена кагыйдәләре бозылганда юктырырга мөмкин. Санитар дезинфекция режимын үтәмәү сәбәпле соңгы тапкыр 41нче мәктәп каршындагы балалар бакчасында йогыш ачыкланды. Сальмонеллез беренче тәрбиячедә табылды. Балаларда да, өлкәннәрдә дә авыру билгеләре бер үк төрле. Тик сабыйлар ширне авыррак кичерә. Они быстрее обезвоживаются. Балалар организмында су тизрәк кими, күңелләре булганып яки эшләре йомшарып, сыйыклыкны югалталар. Бу бактериялы өзлегүләр. Йогышны эләктермәс өчен гади кагыйдәләрне үтәргә, азык-төлекне, кулларны җентекләп юарга, яраклылык вакытын һәм саклау шартларын күзәтеп торырга кирәк. Фаниса Хәммәтов, Регина Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.